Әйдәле, әйдәле авылны урап кайтыйк әле. Безнең авыл урамнарын күрсәң, бормалы да бормалы бит аның урамнары. Алла! Кара әле, Роберт кем ул сиңа? Синең ни эшең бар? Ай-һай усалсың. Мәхәббәтме? Мәхәббәт юк ул. Дөрес! Син дә шулай уйлыйсыңмы? Әйе. Ә нигә? Чөнки яратырлык егетләр юк. Барысы да бушкуык. Исерек! Сволочь, бер сүз белән әйткәндә. Ә каян беләсең аны? Мин үзем шундый. Кызый икән. Син дә эчәргә яратасыңмы? Әлбәттә. Тот та ташла эчүеңне. Ничек ташлыйсың? Бөтен авыл эчкәндә. Менә син уйлап кара. Печән китерсәң ярты, утын китерсәң ярты. Менә уйлап кара, ничек ташлыйсың инде. Сиңа өйләнергә кирәк. Юк, хатынны тыңламаячакмын мин. Туктатса, шул усал хатын гына туктатыр. Ә бәлки киресенчә, йомшагы, син аңлый торганы? Бәлки. Ә менә сезнең арада кем йомшак соң? Раилә Наполеон сыман, Нурания үз-үзенә гашыйк дура. Ләйсәнгә аңа исерек түгел, композитор кирәк. Ә мин? Син бит хыялый! Хыялый? Ничек хыялый? Соң, безнең авылда әйбәт егет табармын дип хыялланасың бит. Белеп тор, картлары гына әйбәт була ул! Күрдегезме, күрдегезме, Нуранекәй, безнең авыл урамнарының матурлыгын? Әле мин сезне иртәгә концерттан соң күл буйларына алып барырмын. Анда рәхәтләнеп шашлык-машлыклар пешереп рәхәтләнеп. Иптәш председатель, баян таптыңмы? Безнең үзебезнең баян бар иде. Бер исерек тракторист таптатмаган булса, сволочь. Ярар, мин мунчага барып килим әле. Утын бетмәде микән, сулар да өстәргә кирәк.